Эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе сүзне Айзилә Батырхановаға бирәм. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе дәвам итә. Студиябыз кунагы Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы урманны янгыннан саклау үзәге дәүләт бюджет учреждениесенең директоры Айдар Гайфуллин. Айдар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, исәнмесез? Матбугатта бик еш кына Россия урманнары януы турында хәбәрләр ишетәбез. Үзебезнең җирлеккә килгәндә Татарстан урманнары ни хәлдә? Янгын очраклары теркәлдеме? 2022 елда безнең республикабызның урман җирләрендә Аллаһка шөкер янгын очраклары теркәлмәде. Үлән вакытында яшел үсеп китү, яңгырлар вакытында яу сәбәпле безнең яз гына була торган беглый лесные пожар дип әйтәбез инде, алар очраклары булмады. Әгәр дә 2021 ел статистикасына килсәк, безнең 19 урман янгыны 210 гектар җир мәйданда булып үткән иде. Хәзерге көндә ул җирдә урманны торгызу эшләре алып барыла. Гадәттә ылыслы урманнар тизрәк янгынга бирешә дип әйтәләр. Янгын очракларын булдырмау эше ничек алып барыла? Безнең ылыслы урманнар күбрәк янгынга подвержен дип әйтәбез инде. Безнең урман хуҗалыгы министрлыгында һәр лесничестволарда бар маршруты патрулирования, патрульләү маршрутлары һәм мин полосалар ясыйбыз. Противопожарный барьерлар. Иң беренче бу урманны янгыннан саклау чараларын шул ылыслы урман яннарында эшлибез. Аннары бүтән участокларда дәвам итәбез инде. Айдар әфәнде, урманнарга керүне шикләделәр. Бу нәрсә белән аңлатыла? Безнең табигатыбызда шундый эссе һава торышы бу сәбәпле безнең урман хуҗалыгы министрлыгы урманнарга кешенең керүен шикләү, гражданнарны керүен шикләү, транспортның керүен гомумән тыю инициативасы белән чыкты. Кабинетлар министрлыгында карар кабул ителде. Беренче карар безнең 8 июльдән 29 июльгә хәтлек дәвам итте. Хәзер икенче карар 8 августтан 21 көн дәвам итәчәк. Бу шикләүләр вакытында безнең урман хуҗалыгы хезмәткәрләре урманнарга керә торган юлларны шлагбаумнар белән ябалар. Патрулирование ешая, орта, кизү торулар тәүлек дәвамына озынайтыла. Янгын урынына транспорт белән кирип булмаган очракта ничек итеп янгынны туктатасыз? Андай очраклар булганы бармы? Янгын белән безнең янгыннарны карап киттек. Янгыннарның сәбәпчесе булып 90% кеше факторы тора. Кеше факторы. Бу фактордан карап алсак, безнең урманның ортасында янгын булу мөмкин түгел дисәк тә, мөмкин инде ул табигый факторга кала бит, күбесенчә юк. Безнең республикабызның урманнары күбесенчә въезжий елес. Безнең күп җирдә керү мөмкинлеге бар. Бу нефтяник юллары, линия электр передачлар, просеклар бар, безнең квартальный урман юллары бар. Ел сайын госзадание белән безнең һәр муниципаль районда урнашкан лесничестволар, лесхозларда урман юлларын төзекләндерү һәм урман юлларын ясау планы каралган, һәм шул план буенча бик зур күләмдә булмаса да ел сайын эш барыла. Шулай да кирип тә булмаса инде безнең машиналар кире алмый торган булса, менә национальный проект ярдәмендә алынды тракторларга тагыла торган бочкалар, аларның мотопомпалары бар, тракторның вал отборы мощности белән ул суны үзенә тутырыла һәм дальше сиптерә ала. Тракторлар белән керәбез. Әгәр дә тракторларда керә алмый торган очраклар булса инде җыяулы кешеләр белән, ранцевый лесной агентүшеләр белән халык керә. Андый очраклар безнең булмасын дип әйтик инде. Менә бу безнең күбесенчә тайга җирләрендә бер дә доступ булмаганда кабул ителә, кулланыла. Һәм күрше регионнарда дип әйтик инде самолет, авиация ярдәмендә янгынны сүндерү бар. Һәм урман сүндерүче десантниклар безнең бар инде. Бу авиалес охранларда шул хезмәткәрләр урманның янгыннарын туктату өлкәсендә эшли. Янгынның төп сәбәпчесе кеше дип әйттегез сез. Менә әлеге янгынга каршы тору чараларын бозучылар җинаять һәм инде җаваплылыкка тартылу очраклары күпме? Бар мондай очраклар. Безнең әле бу җаваплылык 8 июльдән тагында кодгыланды. Уртача 10 тапкырга көчәйтелде административ җаваплылык. Цифрларга килеп әйтеп китсәк инде 8 июльгә хәтлек
янгыннар санитар правилаларны, противопожарный правилаларны бузган өчен 3000 сум штраф каралган булса, хәзер физик затларга 15 меңнән 20 меңгә хәтлек, вазифаи затларга 30 меңнән 50 меңгә хәтлек, юридик затларга инде 100 меңнән 400 меңгә хәтлек административ штраф каралган. Әгәр дә шушы кагыйдәләрне бузып, урманда янгын чыгып, ул янгыннар урманга зыян салса, Россия Федерациясының Җинаят кодексының 261 статьясы белән җинаят эшенә дә тартыр мөмкинлеге бар. Демәк, инде менә бу соннарны тамашачыларыбыз онытмасын иде һәм инде һәр вакыт инде сок булсыннар иде. Һәм инде барлык тамашачыларыбызга нинди теләкләр әйтер идегез? Үзебезнең булган байлыгыбызны, табигатыбызны, урманнарыбызны саклыйк. Урманнарга yol итәргә бармыйча калмыйлар инде, бары баралар. Үзебезнең арттан балачактан өйрәткән тәртипләрне искә төшереп, яңартып, шүпләрне җыеп китик үзебезнең арттан, сүнмәгән тәмәке, пыяла калдыклары ташламыйк, үлән коры дип аны яндырмаска кирәк инде. Зур рәхмәт теләкләрегез өчен, бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен.